Гыйракның күпчелек сөнни гарәпләр яшәгән Анбар вилаятында ислам дәүләте өчен сугышучыларга каршы барган хәрби чаралар вакытында өйләре җимерелеп йортсыз калган кешеләр урам җыены уздырды. Рамади һәм Фаллужа шәһәрләрендә яшәүчеләр Гыйрак премьер-министры Нури Мәлики хөкүмәтен алар яшәгән йортларга атарга кушуда гаепләде. Аксакаллар исә ислам дәүләте өчен сугышучыларның тыныч халыкка каршы һөҗүмнәрен гаепләде. Әфганстанда президентлыкка 2 көндәш намзәт вәкилләре милли бердәмлек хөкүмәте төзү турында сөйләшүләрен дога кулыдан башлады. Кемнең җиңгәнен әле дә хәл итә алмаган Әшрәф Гани белән Абдулланың 40лап вәкиле катнашында милли бердәмлек комиссиясе төзелде. Бер атнадан алар үз намзәтләренә хакимиятне бүлешү турында үз тәкъдимнәрен тапшырачак. Пакистанда рәсмиләр башкала Исламабадның үзәк урамнарын япты. 14 август бәйсезлек көнендә Пакистанда урам җыеннары үтәчәк. Полиция башкалага керү юлларын япты, бәрелешләрдән куркып бик күп кибетләр кәсепләрен ябачакларын белдерде. Бәйсезлек көненнән туры китереп Пешавар шәһәреннән Пакистанның төрле калалары һәм тарихи урыннарының кечкенә модельләре куелган поезд кузгалып китте. Бәйсезлек поезды ил буйлап 1 ай йөргәннән соң Карачи шәһәренә киләчәк. Казанда радон атом калдыклары саклагычына каршы пикет үтте. Пикетчылар Биектау районында 1960 елларда ук төзелгән атом калдыкларын җыю комбинатын ябуны һәм яңасын төзүгә рөхсәт бирдермәүне таләп итүләрен әйтте. Молдовада 38 кеше Америка Кушма Штатларының Тынычлык корпусы исемле оешма программасы кысаларында инглиз теле, сәламәтлек һәм мәгарифне өйрәнәчәк. Программ 2 елга билгеләнгән. АКШ хөкүмәте каршындагы Тынычлык корпусы исемле бәйсез оешма дөньяның төрле илләрендә мәгариф программаларын тормышка ашыра.